Ассаляму алейкум. Ильназ уже вам объявил. У нас сегодня в гостях Джелиль Хазрат Фазлыев. Он является главным имамом, главным казыем Республики Татарстан. Говорить он будет на татарском языке, частично будем переводить, поэтому наслаждайтесь татарской речью. Җәлил хәзрәт, сүз сезгә. Кем, кем татарча аңламый? Кто по-татарски? Совсем не понимает. По-татарски. Сколько людей не понимает? Поднимите руку. Кто не понимает, совсем не понимает. А түгел икән. Меня однажды в лицей пригласили, ставили условия говорить на русском. Я говорю, ладно. На стену вышел, там целый зал, ребята там, курсанты. Я говорю, если буду говорить на татарском, половина поймет. Если буду на русском, никто ничего не поймет. Шуңа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Aziz din kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Сезнең гәзитләрдән укыдым инде мин. Темасы бар диделәр бит бу очрашуыгызның. Нинди әле темасы? А? Про пророка, так ведь? Менә мин шушы темадан бер сорау биреп башлыйм әле менә. Пәйгамбәребез саллаллаху безнең өчен безгә ни өчен килгән? В чем миссия пророка? В чем у него миссия? Какая у него перед ним была задача? Нет. Призывать к исламу. Вот зачем призывать к исламу? Возродить нравственность. А? Возродить нравственность. О, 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 давай. Сеңлем, бас әле. Әйт әле, әйт әле. Әйт, әйт, әйт. Ну, чтобы возродить нравственность на земле. О, Рәхмәт. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мин бу җир йөзенә гүзәл әхлакны тамам урнаштырыр өчен килдем, ди. Все пророки были посланы, чтобы благой нрав, гүзәл әхлак урнаштырыр. Әмма пәйгамбәребездән соң пәйгамбәр нишләмәячәк? Килмәячәк. Ул шуңа күрә әйтә, тамам урнаштырыр өчен килдем, ди. Аннан соң инде бүтән урнаштыручы ди. Менә шушыннан чыга, Исламда ничә фарыз бар, кем әйтә? Болай исламда 5 фарыз бар, сез аны беләсез, димме? Хакыйкатьтә исламда 2 фарыз бар. Икәү. Беренчесе Аллаһка ышану, вера в Аллаһа. Икенчесе хороший нрав. Все, күркәм холык, бетте. Намаз акылны тәрбияләр өчен, ураза нәфесне тәрбияләр өчен, харамнан тыелу ихтыяр кеше булдырыр өчен. Аларны үтәмәсәң, әхлакны булдырып булмый. Шуның өчен менә болары фарыз итеп мәҗбүр ителгән, болары харам итеп тыелган. Чөнки аларны үтәмичә әхлакны булдырып булмый. Менә шуңа күрә основной фарыз икәү. Аллаһка ышану, гүзәл әхлак. Хороший нрав. Ә тегеләре шуңа хезмәт итә. Менә килеп чыга хәзер мин намаз не сил, ә нәрсә булып чыга? Средство. О. Намаз, ураза, ул теге мин фарыз түгел дигәч тә, ул фарыз, аны үтәмәскә дигән сүз түгел, әмма ул сама сил булып тормый. Менә без бүген намаз укыйбыз, бәхәсләшәбез, кычкырышабыз. Теге бармакны нишләтәсе, кулны нишләтәсе. ачуланышып бетәбез. Югыйсә намаз художественный гимнастика да түгел, фигурный катание дә түгел. Аңа хәрәкәткә карап бал бирмиләр. Намаз ул синең акылыңны тәрбияләр өчен бирелгән механизм. Шуңа фарыз ителгән ул көнгә 5 мәртәбә куелган. Шунсыз акылны тәрбияләп булмый, намаз укымыйча. Аллаһ Тәгалә безне акыл белән яратты. Менә кеше җир йөзендә яши, яшәү көрәш. Беләсез бит инде. Нәрсә белән нәрсә көрәшә? Акыл белән нәфес. Акыл белән? Нәфес. Нәфес. Син урысча да әйт инде аны. Разум и страсть. Разум. Юк, урысча да әйт инде нәрсә икән. Разум и страсть. Ие. Менә шушы акылны тәрбияләр өчен Аллаһы Тәгалә намазны биргән. Намаз белән тәрбияләмәсәк, акыл тәртипле булмый. Менә Чехов нәрсә диде? Урыс язучысы Чехов бар, беләсезме сез аны? Вишневый саты бар аның. Ул нәрсә диде? Если подлеца приобщить к науке, то получится гениальный подлец, диде. Без бүген ЕГЭ бирә, мәктәптә укый, институт бетерә, кеше була дибез. Мәктәп бетергәч ул аттестатлы хайван була. Институт бетергәч дипломлы хайван була. Әле ул кеше, аны кеше дип әйтеп булмый. Менә хайван дигәннән, хайваннарны карагыз. Хайваннарда бала дигән хис бармы? Бар. Бала дигәндә хайван үлә язып тора, шулай бит инде? Ашата, эчертә, киендерә, әмма хайваннарда тин бармы? Юк. Хәзер карагыз, хайван үсеп җитте. Әти-әни дигән хис бармы? Хайванда. Юк. Туганлык хисе бармы? Күршелек дигән бармы? Менә бу биди помощь дигән хис бармы? Юк. Менә бүген әйтәбез, әти-әниләр белән балалар арасында мөнәсәбәт начарлана. Әйтәбез, күрше белән күрше арасында мөнәсәбәт начарлана. Мохтаҗ кешеләрнең хәлен белү начарлана. Кешеләр ничектер әкрен генә үзара мөнәсәбәтләр начарлана дип. Моның сере нәрсәдә булып чыга инде? Чөнки без кемнәрчә яшибез? Хайванча. Бала туа, башта памперсы кешенекеннән ким булмасын. Аннан күлмәге, аннан коляскасы. А можно Аннан попросить? соң, э? А может, кто понимает по-татарски, переводить будет, чтобы понятно было нам? Мин Он, си- он свидетельствует. Хәзер юк, я соңыннан сөйләрсез инде. Ни, ана безнең вакытта бетә торгандыр инде. Мин урысча сөйләсәм бик җайсыз сөйлим инде, бер кушып китсәм сөйлим инде мин үзе. Менә ул без теге анар квартира кешедән ким булмасын, машинасы кешедән ким булмасын, мәктәпкә бара торган кешедән ким булмасын дип әйтәбез, әмма кеше булсын дип әйтергә онытабыз. Аннары үсеп җиткәч, ата-анасы кычкыра инде, ах, хайван, ди ачып. Шулай бит инде. Менә ах, хайван ди. Менә без бүген дингә игътибар итмибез. Менә карьера булсын, кызларыбызны әни булсын дип тәрбияләмибез. Карьеристкалар булсын, эшләсен, акча эшләсен. Мне такой вопрос задали. Говорит, ты все время про ислам говоришь, а говорит, все цивилизации на Западе. Они по исламу не живут. Все цивилизации, все достижения науки там в Западе. А ты про ислам нам говоришь. Кем җавап бирә моңа? Кто ответит на этот вопрос? А? Это самый легкий вопрос. Я этому бизнесмену такой вопрос задал. Если это будущее Запада, будущее есть Запада? Семья нету, детей нету. Ангела Меркель что сказала? Через 20 лет 60% учеников мусульмане будут. А кому это достижение останется? Был в свое время египетский там, ну, цивилизации. А кому осталось? Безгә. Мөселманнарга. Вот ценности. Самый главный ценность семья, дети. А для нас, мы сейчас нас учат, самый главный ценность это карьера. Ну, это карьера. Заработал кучу денег, дети, нет внуков, нет. А кому это нужен-то? 60 будет, пенсия выйдешь, там одной большой квартиры один умрешь. Кому это надо, твои карьеры? Вот. Самые главные это ценности семья, дети и нравственные воспитание. Вот пророк, говорит, Аллах послал пророка нам, чтобы улучшить наш нрав, нравственный. Исламу служить, чтобы был хороший нрав. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу янына бер сахаба килгән. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, җәннәт әһеле килде дия. Аның нинди яхшылыгы бар дигәч, аның беркем турында начар сүз әйткәне юк ди. Менә Коръән укыйбыз, кыйраатны төзәтәбез. Ну син намаз укыйбыз. Ураза тотабыз. Менә 19 сәгать ураза тоттык. Ашамадык, эчмәдек. Ә болай караганда авыр да күп түгел. Көне буе беркем турында бер начар сүз әйтмичә бер көн үткәреп була. Менә җәннәткә кергән самый легкий путь. Плохого не говорит ни о ком. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм яхшы әхлакны урнаштырыр өчен бу дөньяга килгән. Без әйттек инде, исламда ике фарыз бар дидек. Берсе ышану, икенчесе синең әхлагың төзек булырга тиеш. Әмма инде харам почему харам? Алла рөхсәт бирмәде. Алла рөхсәт бирмәде менә. Почему он харам? Сейчас вот так модно пошел, книги читаешь, журнал читаешь, по медицинской точке зрения обосновывает, что это харам, это вредно. А если медицина доказала бы, что это полезно, надо было есть, что ли? Вот кардиологический институт Москвы. Ну, имтихан По кардиологии. Он говорит, каждый день надо пить 105, 150 граммов сухого вина, чтобы сердце хорошо работало. Медицина. Вот харам, поэтому харам. Если ты ешь харам, у тебя не будет силы воли. Аңлата алдыңмы? Он уничтожает силы воли. Он ул кара, калебне карайта һәм ихтыяр көчен бетерә. Если ты питаешься харамом, у тебя нет силы воли. Достигать науки, или карьере, или спорте, хотя бы или музыки, или про намаз и не говорю, про ураза тоже и не говорю. Вот это соблюдать сила воли надо? Надо. Вот кто пьет водку, он не знает, что ли это вредно? Белә. Аның кесәсендә бит аттестаты бар, дипломы бар. Кто курит, он не знает, что ли это вредно? Вот один пример. Я терапевту пошел на прием. Сижу, сижу, где он, говорит, курить вышел. Он же 11 лет в школе еще про курить, и ему 6 лет в институте. Это про вред, курить, вред курения лучше его никто не знает. Потому что у него разум не воспитан намазом. Он правильные выводы не может делать. Поэтому нам вот это религиозное воспитание надо, религиозное обучение надо. Мы, вот, какие средства есть, чтобы у нас был хороший, благой нрав. А конечный стиль хороший нрав. Мы и молитвы изучаем, и дуа делаем, и намаз читаем, и тахаджуд встаем, и пост держим. Но этим многие занимаются. Но по этой дороге близиться Аллаху трудновато, пробка. Если группа, ну, улица пробка есть. Если пробка, мы посмотрим, и говорят, абхазные вот эти по этой там. Вот нрав, если у тебя хороший нрав, ты всех любишь, ни о ком плохо не говоришь. Вот легкий путь. Там пока пусто. Поэтому дороге можно приблизиться Аллаху. Ну вот, если харам будешь есть, и если не будешь обращать внимание на пищу своего или дети, у тебя нет силы воли. Если силы воли нет, вот человек стоит игровые автоматы или наркоман. Вот про наркоманов передачи слушайте, говорит, один попробовал, больше не попробовал. Другой попробовал, наркозависимый. Бросить не может. Так ведь? Так объясняете. Почему наркозависимый? Потому что сила воли Нету. нету. Почему сила воли нету? Он с малых лет харамом питался. Вот харам так надо объяснить. Своим товарищам же возвращаетесь, аудитории, почему харам? А вот медицински доказал, это подтвердительно. А если медицина докажет, что это полезно, потреблять что ли? Вот он силу воли уничтожает. Һәм ислам. Менә белдек, пророк ул килгән безгә гүзәл әхлакны. Ә ислам ничә кагыйдәгә сыеп бетә? Вот религия ислам. Он же у нас воспитает благой нрав, а он сам умещается в четырех правилах. Но весь религия. Вот это в любви аудитории. Я это час и 40 минут в Иркутске перед студентами выступал на русском. Целый час и 40 минут про это говорил. А то же сейчас нас пугают исламом. Всему учит ислам. Какие у него правила? Первое правило, кто знает? Первое правило – любовь. Син Аллаһы Тәгаләне һәм аның бөтен мәхлукатын яратырга тиеш. Ты должен любить Аллаха и все его творение. Он тебе нравится, не нравится? Вот мне эта девушка нравится, я его люблю. Я ей нравлюсь, он меня любит. Это любовь? Как вы думаете, это любовь? Он меня любит, я его. Это бартер. Это бартер же, получается. Он меня любит, я его люблю. Это меньше, ну, торговля. Вот я его люблю, он меня не любит. Я, несмотря, что он меня не любит, я его люблю. Это любовь уже, ради Аллаха. Я знаю, что он меня не любит, но его все равно не люблю. Вот люди женятся, виртуальная любовь. А еще вопрос, молодые же вы. Вот. Есть или аят, или хадис есть, что между парнем и девушкой есть любовь? Есть такой хадис, что? А? А любовь кем бывает? Между мужем и женой. Между женой. Вот ты женился, у нее какие-то качества есть, тебе не нравится. Не надо убить охота. Вот мы с женой жили 15 лет. Спать легли. Жена думает, что будет подарить завтра. 15 лет все-таки. Муж тоже не может спать, он тоже думает, говорит, если первый день убил бы, завтра на свободу вышел. Убить охота, и вот ты с ним живешь, ну, нормально себя ведешь, ну, зарабатываешь, содержишь, дети. И вот проходит десятки лет. Ты смотришь, без него уже жизнь не можешь представить. Так ведь? Уже Аллах тебя за это подарил чем? Любовью. Так ведь? Вы уже не можешь жить друг друга, без друг друга. Вот в чем это суть этой совместной жизни? Соль, ну, гвоздь. Менә мин сорау бирәм, ни өчен моңа? Ни өчен аңа кияүгә чыгасың? Зачем выходишь за него замуж? Она говорит, я думаю, что я буду с ней счастливым. Бәхетле булырга. И бәхет. Мин аның белән бәхетле булам ди, шуңа аңа кияүгә чыгам ди. Ник ул кызны аласың ди? Ул әйтә, мин аның белән бәхетле булам, шуңа өйләнәм ди. Өйләнәләр, өйләнешәләр, гаилә коралар, ә теге виртуаль бәхет нәрсә? Бетә. Юк. Юк. Ул бит инде бәхетле булам дип өйләнгән, я хатынын гаепли башлый. Ул бәхетле булам дигән ирен гаепли башлый. Дөрес җавап ничек? Аны мин яратам ди, аны мин генә бәхетле итә алам. Мин аны бәхетле итәр өчен өйләнәм. Үзем бәхетле булыр өчен түгел. Аны бәхетле итәр өчен. Менә Принцесса Варух дигән кино бар. Сез аны карагыз әле, анда теге Робин Гудның кызы турында инде ул. Ну, кино инде. Бер җегет бер кызны яратып йөри. Ул кыз икенче җегетне ярата. Үлә язып ярата инде теге җегет. Сугышта күрә теге кыз яраткан җегеткә берәү уктан атарга җыена. Үтермәкче була инде. Без булсак нәрсә дияр идек инде? Әйе, кыз миңа була диде. Ха, лафа диеттек. Кыз миңа була. Конкурент юк бит инде. Ә ул җегет нишли? Сикерә дә күкрәге белән укны каплап, теге җегетне калдыра, үзе жаралана. Син нишләп моны эшләдең, ди. Ул, ул җегет үлсә, ди, ул кыз бәхетсез була бит, ди. Мин үзем яраткан кешенең бәхетсез булуын ничек күтәрим? Яраткан кешесен бәхетле итәр өчен үзен корбан итә. Яраткан кешесе бәхетле. Менә бу ярату була. Менә бу Алла ризалыгы өчен. Ул нәфесне канәгатьләндерер өчен бу. Ә без нәфесне канәгатьләндерер өчен кибеттә күрдек, бер әйбер сатып аласы килә, үзеңне китәсе килә. Күрдек бу чибәр кызны. Аласы килә, үзеңне китәсе килә, бәхетле буласы килә. Ә бит тормыш бит аннан гына тормый бит инде. С любимым и в рай шалаши дигән әйбер бар бит, ишеткәнегез бармы? Ничек дөрес әйтәсе? С любимым и в рай шалаши. Рай шалаши. Ә җөмләнең ахырын кем белә? Если шалаш в раю. Кем әйтте аны? Кызлар беләләр инде. Если шалаш в раю. Менә шуңа күрә тормыш бит ул миңа бер корреспондентка әйтә, ничек инде дие, исламда дие мәхәббәткә урын куелмаган дие. Ә мин әйтәм, синдә куелганмы соң? Куелган, ди. Ну, син кочаклашып йокладың да, иртән торгач, яхшы квартира кирәкме сиңа? Машина кирәкме? Кием кирәкме? Ну, материал як булмыйча, мәхәббәт кенә булгач, кочаклашып йокладың да, ирең акча эшлиме, эшләмиме, күлмәк аламы, алмыймы? Яратыштың. Нормальный булырга тиеш бит. Нәрсә ашарга сорыйсың, нәрсә кием сорыйсың, нәрсә квартира сорыйсың, бу бит самый главный мәхәббәт бит инде. Шалаш булса да. Алай түгел бит менә тормышта. Менә шуңа күрә яратырга иң беренче без Аллаһы Тәгаләне һәм аның бөтен мәхлукатын яратырга тиеш. Һәм менә тагы бер әйбер бар, егетләр, инде сез үзегез дә кайткач вәгазьләр сөйлисездер. Кемнәргәдер нәрсәдер сөйләрсездер. Менә гнев Аллаһы диләр, надо бояться Аллаһы диләр. Менә христианнар безне тәнкыйтьлиләр. Ислам шундый дин ди, ул види Аллаһы видит какого-то тирана ди, который сидит, придумает там, как наказать. Вот боится Аллаха. Чего мы должны бояться? Аллаха? Нет, потерять любовь Аллаха. Вот ты любишь какой-то человека или девушку, или парня, ты боишься, что потерять у него любовь. Так ведь? Менә бу җегет мине эшкә чакырды. Әйтә, менә Җәлил хәзрәт, ди, әнә шушы эшләрне эшлә, ди, бәреп үтерәм, ди. Шулай бит инде. Икенчесе менә бу җегет мине, мин бу җегетне бик яратам. Мин аңа булышасым килде, килдем, сиңа берәр эшең бармы, мин сиңа яхшылык эшлисем килә, эшлим. Менә анда да эшли, монда да эшли. Кайсысы искренне эшли? Ие, чөнки мин эшлим дә, аның рәхмәтен ишетәм, аның миңа мәхәббәте арта дип эшлим. Ә монда ул мине бәреп үтерә дип куркып теге. Боится Аллаха дигән әйбер теге, Аллаһ Тәгалә мине кайчан наказать итәр микән, болай итеп калтырап тору түгел. Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтен югалту менә. Яраткан кешенең мәхәббәтен югалтудан куркасың бит. Син аның мәхәббәтен, син менә Шуңа күрә шушы мәхәббәт сиңа намаз укырга да көч бирә, 19 сәгать ураза тотарга да көч бирә, тәһәҗҗүдкә торырга да көч бирә. Әмма ул көч ихлас көч булганда, Аллаһы Тәгалә нәрсә ди Коръәндә? Вә лә тәстәвил хәсәнәтә вә лә сәйиәх. Начарлык эшләгән кешегә яхшылык белән җавап кайтарыгыз ди. Фуссиләт сүрәсе. Вә лә тәстәвил хәсәнәтә. Менә Коръәннең ние. Безгә бүген христиан динен бик матур итеп күрсәтәләр. Телевизордан да күрсәтәләр. Такой прекрасный дин православие. Там в Библии написано, нәрсә ди? Не протився злу. Такой стих есть, не протився злу, вот какой прекрасный. А мусульмане террористы там. А в Коране что написано? Валя таставил хасаната валя сая. Отвечай злу добром. Который выше? Или не, не протився злу? Или отвечай злу? Коранда язган. Менә отвечай злу добром. Валя таставил хасаната валя сәйиә. Идфа биллахи хия ахсану фа иза аллази бәйнәкә вә бәйнәһу гадаватун кәәннәһу вәлиюн хамим вә мә юлаккаһа илля аллазина сабару вә мә юлаккаһа илля зу хазин газим вә имма янзаганнәкә минәш шәйтани назгун фәстәгыйз биллаһ иннәһу һуәс сәмигул галим. Берәү сиңа начарлык эшләсә, яхшылык белән җавап кайтар. Ул сиңа ди начарлыкны сине начар кеше дип белеп эшлидер. Ул сиңа начарлыкны начар кеше дип белеп эшлидер, дие. Әгәр син аңа яхшылык белән җавап кайтара алсаң, килер бер көн ул үзенең бу фикереннән нишләр? Кире кайтыр һәм сез дус булырсыз, ди. Моны бит Аллаһы Тәгалә әйтә. Моны ди бөтен кеше дә эшли алмас, моны сабыр һәм иманлы кеше эшли ала. Менә иманның үлчәвен бирә безгә Аллаһы Тәгалә. Без иман куәтле, минеке куәтле дип. Минеке куәтлерәк, минеке мощныйрак иман диеп. Ә куәтлеме, син менә начарлыкка яхшылык белән җавап кайтара аласыңмы? Ничегрәк? Һәм Аллаһы Тәгалә әйтә, әгәр начарлыкка яхшылык белән җавап кайтара алмыйсыз икән, әле сез шайтан хөкемендә, ди, тәүбә кылыгыз һәм гамәлегезне арттырыгыз, ди. Тикшерегез, харам кермиме сезгә? Бүген кара, табынга утыралар, бу печеньены ашаргамы, ашамаскамы? Бу печенье хәләлме, хараммы? Голәмәләр шурасына язырга кирәк. Бу, бу печенье турында хәләл комитетка язарга кирәк. Аша, бу тортны ашаргамы, ашамаскамы? Ә кешене сүгү, кешенең гайбәтен сөйләү ничек? Харам бит инде. Әле берәрегез, мин бу җегет турында начар сүз сөйлимме, юкмы дип, голәмәләр шурасына язганыгыз бармы? Ничәли аның синең каршыңда печенье хәтле дә хакы юк бер-беребезнең. Без бер-беребез турында сөйләргә, гайбәтен сатарга, хурларга ике дә уйлап тормыйбыз, ә печеньены уйлыйбыз ачык. Кайсысы кайсысы гөнаһрак? Тегесе бит гайбәт, үлгән туганыңның кардәшен ашау дип Аллаһы Тәгалә шундый аят белән әйтте. Шуңа күрә беренчесе ярату. Менә бүген исламга һәм шушыннан килеп чыга икенче первый это любовь, первый кагыйдә исламда. Икенче кагыйдә не вреди, зыян салма. Мөселманның теленнән дә, кулыннан да башкалар зыян күрмәсләр диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Башка мөселманнар димәде бит. Шулай бит? Башкалар, диде, теленә, диненә карамастан, без беркемгә дә кулыбыз белән дә, телебез белән дә зыян салырга тиеш түгел. Ни өчен? Ачу шайтаннан, шайтан уттан яратылган. Менә ут яна, теге палатка яна башлаган, дие. Менә бу җегет бер кочак утын тотып йөгерә теге палаткага таба. Сез нишлисез аны? Сугып җыгасыз. Тилердеңме әллә, син нишлисең, диеп. Менә бу да җарак, акырак, ачуы чыккан, кычкыра башлаган. Ә син аның каршына бассың да, син кычкыра башладың. Бу шул ук утка утын ату түгелме? Шулай бит, дим. Шулай килеп чыга бит. Бер гөнаһтан. Әйе. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вә лә тәстәвил хәсәнәтә вә лә сәйиә". Ут сүнсен өчен нишләргә кирәк? Я эшләмәскә кирәк, я су сибәргә кирәк. Менә христианнар әйткәнчә, не против сызлу булгач, начарлыкка җавап кайтармасаң, син просто өстәмисең. Утка утын. Әйе, әүвәле тәстәвил хәсәнәт, әүвәле сәях булса, син инде чиләге белән су җибәрдең. Шулай бит инде. Бер төркем ирләр хатыннарыннан зарлана икән, сез янәшәдәгеләр теге Урысча белгәннәр тәрҗемә итеп утырыгыз инде. Берсе зарланмый икән, синең хатының әйбәтмени дигәч, минеке шыр тиле ди икән. Минеке шыр тиле ди икән. Дурак ди икән. Хатын. Ә нишләп зарланмыйсың дигәч, теге кеше әйткән, без өйләнешкәч сүз куештык ди икән менә. Тормышның бик зур, иң яхшы секретлары менә тормыш куймаган кешеләр. Алар сүз куешканнар. Беребез тилергәндә, икенчебез акыллы булып калырга. Берсе тилергәндә, икенчесе ничек булып кала? Акыллы булып кала. Ул в чем выражается? Әйе. Менә Аллаһы Тәгалә Адам галәйһиссәламны яраткач, Адам галәйһиссәлам уң ягына караганда шундый гүзәл бер зат күргән. Субханалла, син кем ди икән? Мин акыл ди икән. Син кая керәсең? Башыңа керәм, кер дигән. Сул ягына караса, әстәгафирулла, син нәрсә? Мин ачу ди икән. Син кая керәсең? Башыңа керәм. Анда бит акыл бар ди икән. Мин кергәндә ул чыгып торыр дигән. Димәк, ачуы чыккан кеше кем хөкемендә була? Дурак була, тиле кеше хөкемендә була. Шулаймы? Ие. Син кайттың да хатыныңа анасының кем икәнен әйттең, ул сиңа әбиеңнең бабасы кем икәнен әйтте. Бу теге син тилереп кайткан юк, әйтә син тиле булсаң, мин шыр тиле дигән сүз була. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә дие? Матур сүзләр генә сөйләгез, матур сүзләр сөйләмәсәгез, сөйли алмаса дәшми торыгыз дие. Берең тилергәндә икенчең Менә урамда тиле кеше күргәнегез бармы? Бар бит, димә? Аңа берәр нәрсә доказать итәсезме? Аның белән вакланасызмы? Аңа обижаться итәсезме? Ә өйдәге сезнең хатыныгызның я ирегезнең шул тиле хәтле дә хакы юкмыни нәрсәгә аның белән вакланырга, ул сиңа кычкырганда? Аңа нәрсәгәдер нәрсәдер доказать итәргә? Ул да тилергән бит. Моңа ачуы чыккан. Шулай бит инде. Менә шуңа беребез тилергәндә икенчебез акыллы булып калу дигән сүз, берең кычкыра башлый икән, икенчең нишләми? Дәшми. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, матур сүзләр генә сөйләгез, матур сүзләр сөйләмәсәгез, дәшмичә торыгыз, диде. Менә мудрыс. Берең кычкырганда икенчесен дәшми калу. Икенче мудрыс гаиләдә син хатын иргә, хатын ир хатынга уютно булсын өчен дип тырышырга тиеш. Менә всеми удобствами квартираны ташлап берәү дә коммунальныйга чыгып китми. Ир хатынга уютно булсын дип бөтен көчен куярга тиеш. Хатын иргә уютно булсын дип бөтен көчен куярга тиеш. Шул вакытта бу йорттан бәхет кошы беркайчан да чыгып китми. Менә ярату шушында. Ул сиңа ошаймы, ошамыймы, аның бу гадәте сиңа ошамый, аның бу сүзе сиңа ошамый, әмма син аңа уютно булсын дип тырышасың. Синең дә кайсы сүзе хатынга ошамый, ул сиңа уютно булсын дип тырыша. Менә бу ради Аллаһы любовь була, ярату була. Сине яраткан өчен ярату әйткәнчә ул бартер була, ул сәүдә була. Һәм сине Аллаһ Тәгалә шуңа күрә ир белән хатын арасында, чөнки ир белән хатын арасында обязанности бар. Ирнең хатын өстендә хакы бар, хатынның ир өстендә хакы бар. Менә шушы обязанностьларны без яхшы итеп үтибез икән, Аллаһ Тәгалә безне нәрсә белән бүләкли? Мәхәббәт белән бүләкли. Ә җегет белән кыз арасында обязанностьлар бармы? Бүген моны сатты, ошамаган иртәгә теге кыз артыннан китте. Анда обязанность юк, анда мәхәббәт була алмый шуңа күрә. Ә, шушы ярату, икенчесе зыян салма кулың белән дә. Хәзер менә бер мәсьәлә, мөселманнар террорист дигәннән. Давай менә бер сорау бирәм. Не тәрҗемә итәрсез? Мин тәрҗемә итеп бетерә алмыйм. Мәсәлән, менә бер менә бер палатка, бер бүлмә, менә карагыз, теге бер палатка. Җыелган 20 кеше аракы эчеп, тәмәке тартып, Аллаһы Тәгаләне инкар итеп утыралар. Мөшрикләр була бит инде. Инкар итүчеләр, ышанмаучылар. Менә бер акыллы башы килде дә граната ыргытты тегендә. Тегеләр үлделәр, алар кая керә инде? Җәннәт. Ә? Җәннәткә. Юк, алар арак эчеп, тәмәке тартып утырса, җәннәткә бәлки керерләр димиләр, юк, алар бит инкар итеп утыралар. Аллаһ Тәгаләне инкар итеп. Үлмәсә дә, инкар итүчеләр бит. Ширек кылучылар. Арак эчүгерче генә түгел. Болар җәһәннәмгә керә. Инкар итеп үлделәр бит инде. Боларга җиназа да укылмый. Ә кешенең җәһәннәмгә керүен кем тели? Шайтан тели. Бу шартлатучы кемгә хезмәт итте? Шайтанга хезмәт итте, карагыз. Менә шайтанга хезмәт итте. Һәм кара, бисмиллаһир рахманир рахим дибез. Ар-Рахман, Аллаһ Тәгаләнең нинди сифаты? Ар-Рахман. Бу дөньяда бөтен кешегә Мәрхәмәтле. Хәзер син шулай дигәч, безгә сорау бирәләр. Әнә, Нәзир хәзрәтнең кызы Коръән конкурсыннан кайтканда авариягә эләгеп үлде. Әнә теге бабай мәчеттән чыкканда машина бәреп киткән. Аллаһы Тәгаләнең мәрхәмәте кайда? Самолет шартлады, депутатлар Аллаһы Тәгалә кая дип кычкырдылар нидән. Аның мәрхәмәте кайда? Менә яшь сабый үлеп киткән. Всемилостивый дигән, мәрхәмәтле дигән. Аның мәрхәмәте кайда? Карагыз. Аллаһы Тәгалә җир шарындагы бөтен менә 7 миллиард кешенең һәркайсысын, кемнең кем булуына карамастан, күпме гөнаһ кылуына карамастан, тәүбәсен нишли? Тәүбә, менә бу дөньяда бөтен кешегә милостив дигәне бөтен кешенең тәүбәсен Аллаһы Тәгалә кабул итә. Кемнең кем булуына һәм җәннәткә кабул иткәч, җәннәткә керергә һәркемнең мөмкинлеге бар. Бер тәүбә кирәк. Һәм бу теге гранат белән шартлаткан кеше боларның тәүбә капкасын нишләде? Аллаһ Тәгалә мин тәүбә капкасын япмыйм, берәү тәүбә кылса, мин аның әүвәлдәге гөнаһысын нәрсә белән алыштырам, ди. Яхшылык белән алыштырам, ди хәтта. Гөнаһны яхшылык белән алыштырам, ди, күз алдына китерегез. Менә бу ике җегет икесе дә эчтеләр, белмим, мысы бер чиләк эчте, мысы ике чиләк эчте. Икесе дә тәүбә кылганнар, инде моның ике чиләк савабы булды, моның бер чиләк. Аят бит инде. Ә, суть нәрсәдә соң? Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә ди? Я әйюһәлләзина аману иннамал хамру вал майсиру вал ансабу вал азламу риҗсун мин гамали шайтани диде дә Хәмер, отыш уеннары, багучылык, сихер белән шөгыльләнү бөтенесе сезгә харам кылынды, якын да бармагыз, ди. Шаять тәкъвалык сөенеч табарсыз, ди. Якын да бармагыз, ди. Чоңгыл күргәнегез бармы суда? Чоңгыл урысча нәрсә була? Амут буламы? Якын килсәң нишли? Тартып ала. Якын да килмәгез, диде дә, Исерекне урамга чыгарып куй да, менә эчсәң шушы хәлгә төшәсең, диеп. Әнә игровая отыш уенын, отыш уенын харам диде дә, бөтен җорт-җирен оттырып бетергән теге бомбышны безнең күз алдына чыгарып куйды. Менә алар безнең укытучылар дәрес бирәләр безгә. Теге исерек безгә дәрес бирә. Аллаһы Тәгалә аракыны харам диде дә, наглядный пособиесен урамга чыгарып сузып салды. Эчмә, эчсәң шушы хәлгә төшәсең, диеп. Ул кешедә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте юк дип әйтә алабызмы? Юк, иртәгә тәүбәгә кыла икән ул. Әмма ул безгә бүген күрсәтә шуның начар икән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Вә саригу иля мәгъфиратин мин раббикум вә җәннәтин гардыха" Тәүбә кылырга ашыгыгыз, җәннәткә ашыгучыларның берсе. Димәк, сорау бар. Тәүбә күпмегә кадәр кабул кылына? Үлгәнче. Юк. Якас мин хәл сорауны әйтеп бирәм. Берсе, мин кадер, ну, Мөхәммәдә укыдым мин. Без анда әйттеләр, гөнаһтан тәүбә кылгач, кире шул эшкә кайтасың икән, синең иске Яңара. Гөнаһка әйләнә. Әйе. Менә болай. Менә болай. Тәүбә кылуның ничә шарты бар? Беренче, иң основной, беренче син үкенергә тиеш эшләгән эшеңнән. Шулай бит инде. Аннан тәүбә кылырга тиеш, аннан кабатламаска тиеш, аннан артыннан яхшы гамәл кылырга тиеш. Әгәр син кеше хакына кергәнсең икән, син үкенергә тиеш, тәүбә кылырга тиеш. Ул кешенең бәхиллеген алырга тиеш, кабатламаска тиеш. Һәм артыннан изге гамәл кылырга тиеш. Менә ул ике чиләк савапка әйләнгән ие, күпмедәндер кабат эчкән ие, кабат ялганды. Кабат теге гөнаһың сиңа ялгана. Тәүбәсез. Менә намазны гына безнең менә кемнәрнеңдер калган намазлары бар бит инде. Син биш вакыт намазын укып барасың, бер көнне калдырдың, иртәгә укырмын дип, төнлә үлеп киттең. Е, калган намаз нишли? Ялган уже. Кабатламаска дигән әйбер бар бит кенә. Син кабатладың бит, тагы калдырдың намазны, шулай бит инде. Аракыны да шуңа туфран тәүбәсе дигән әйбер бар. Менә шушы әйбер булмасын өчен без биш вакыт намазны укырга тиеш. Чөнки акылны тәрбияләмәсәк, без аны нишлибез? Тагы кабатлап, элекке халәтебезгә кайтырга мөмкин. Менә моны мин ислам терроризм дине дигәнгә күрә менә бу мисалны китерәм. Хәзер кемдер миңа каршы килергә мөмкин. Икенче бер мисал китерәм. Сира укыйсызмы? Карагыз, Гомәр разыяллаһу анһу, мөшрик Гомәр разыяллаһу анһу заманында. Кылыч тотып кемне үтерергә бара? Яна, ә шунда бер акыллы саны җәя белән ук белән атып үтергән булса, исламга файда китергән булыр име бу кеше, зыянмы? Ә ул тәүбә кылды һәм күпме исламга файда китерде. Шуңа күрә мин аны бүген сезгә нәрсәгә ассызыклап әйтәм? Бүген ислам терроризм дине диеп, халыкларны ислам белән куркыту бара кызганычка каршы. Ә менә без менә шушыны кешегә аңлатырга тиеш. Ислам бернинди терроризм дине түгел. Менә ул тәүбә капкасын япмый. Без шартлатып, кайвакыт менә шартлаталар да, анда кемдер әйтә, әй, ул мөселманнар булмаган бит. Ул, әй, ул гөнаһлы кеше булган бит. Шартлату, үтерү дөресме? Дөрес түгел. Беренчесе любовь булса, икенчесе нәрсә? Не вреди. Зыян салма, кулың белән дә, телең белән дә, хәдис бар. Өченчесе канәгать бул кагыйдә. Будь довольным. Мин нигә барганда, Свердловскига барганда, купеда бер баптист белән эләктем. Эй, үзе динен сөйли-сөйли дә, бер ярты сәгать сөйләш, бер 15 минут хөкүмәтне сүгә. Теге начар, бу начар диеп. Хәйран бардык инде. Әйтәм, синең динең канәгать булырга өйрәтмим әллә. Мин аңа шушы дүрт кагыйдәне сөйләп күрсәттем. Әйтәм, канәгать. Менә Муса галәйһиссәламнан сорыйлар. Менә без бит кеше җәннәткә нәрсә белән керә? Әйе, Аллаһның рәхмәте белән. Ә Аллаһның рәхмәте кая яшерелгән? Кеше рәхмәте эченә. Абстракт ниндидер һавада эленеп тора торган Аллаһның рәхмәте дигән рәхмәт юк. Аллаһның рәх Менә мин сезгә календарь алып килдем, менә монда шул турыда язылган, менә. Сез моны укыгыз, тәрҗемә итегез. Менә ничек итеп Аллаһның рәхмәтенә ирешеп була. Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәтен кеше рәхмәт эченә яшергән. Без булдырырган хәтле бер-беребезгә нишләргә тиеш? Яхшылык эшләргә тиеш. Безне яратамы, яратмыймы, ошыймы, ошамыймы? Без аңа Аллаһ Тәгаләнең Муса галәйһиссәлам Аллаһы Тәгаләдән сораган, синең довольством Аллаһ дигән әйбер бар бит инде. Менә синең ризалыгыңны алыр өчен мин нишлим дигәч, Аллаһ Тәгалә нәрсә дигән? Тәкъдиреңә риза бул дигән. Без бит инде бөтен нәрсә Аллаһ Тәгалә тәкъдире белән дибез бит инде. Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгалә тәкъдире белән. Теге начар кеше дә, яхшысы да сиңа очраган, Аллаһ Тәгалә безне сыный, син үзеңне ничек тотасың. Син аны атып үтереп кенә нидән котыла алмыйсың, аңа зыян салып кына син әшәкелекне бетерә алмыйсың. Мин бу якларына шуңа кереп китәм инде, менә бу бит шартлатулар бара, төрле терактлар бара, кемнәрдер аларны аклыйлар теге. Мин бер сүз дә әйтмим, әмма менә сезгә фикерләргә азык бирергә тырышам. Канәгать, канәгать булу. Менә бер бик бай кеше әүлия янына барган, әйткән, байлыгым бик күп, байлыгым кимесен өчен нишлим дигән. Кыямәт көнендә җавап бирү телим. Байлыгым кимесен өчен нишлим дигән. Әүлия нәрсә дигән? Зарлана башла дигән. Зарлана башла дигән. Шуңа менә теге кеше әйткән зарлана алмыйм бит дигән, алайса кимеми инде. Хатыннан зарланып хатын яхшырмый. Ирдән зарланып ир яхшырмый. Малайдан зарланып малай яхшырмый, киленнән зарланып килен яхшырмый. Без бер-беребезнең матур ягын күрергә, матур якны сөйләргә һәм матурлыкны таратырга тиеш. Красота спасет мир дигән сүз бар. Каян алынган? Достоевский. Кем әйткән? Достоевский. Рерих әйтмәгәнме? Юк. Красота спасет мир. Рерих әйткән. Достоевский әйткәндер инде. Жириновский. Ул хадис, Аллаһ җәмилән юхиббу җәмилә. Аллаһ гүзәл гүзәллекне ярата. Менә конец света дип сөйлибез инде. Без иман итәргә ышанабыз. Дөнья кайчан бетә? Алла гына белә. Аллаһ тарафта. Көне билгелеме? Юк. Билгеле. Җомга көн, җомга көн дөнья бетә. Ничек итеп бетә ул? Кояш икенче яктан чыга, көнбатыштан чыга. Менә шуңа күрә пәнҗешәмбе көнне, четверг көнне бөтен мөселманнар госел коенып, тәүбә истигъфар киеп, бәхилләшеп йокларга яталар. Иртә белән тордылар, кояш көнчыгыштан чыкты. Әле минимум җир шары бер атна яши. Шушы сөенечтән бөтенесе җомгага бара. Шөкер итәргә. Тагы Аллаһ Тәгалә безгә бер атна җир шарына яшәргә. Астрономия укыган кешеләр әйтәләр, кояш бит инде бер урында гына тора. Җир нишли? Шулай булгач, кояш көнбатыштан чыга алмый булып чыга бит. Менә галимнәр әйтәләр, җир мәтәлчек ата ди. Җир мәтәлчек ат дисә, кояш икенче яктан чыга. Шулай бит инде. Дөнья бетә. Карасагыз, ничә мең ел саен җир мәтәлчек ата икән. Ә җир кайчан мәтәлчек ата? Менә дөньяга килгән һәркем начарлык эшли. Миңа бер вакыт Рөстәм хәзрәт шалтырата. Мин синнән ди бер ай алдан туган. Мин туган, син туганчы инде мин фәлән литр сөт эчкән ди, минем белән исәпләш инде ди. Шаярып әйтә инде теге. Әйтәм, әйе, син мин туганчы бер ай дөньяны буклагансың инде. Шушы дөньяны пычратуга һәркайсыбыз үзеннән нишли? Өлеш кертә. Менә карагыз, менә бауга авыр әйберләр ассаң, ул бау бер вакыт нишли? Менә бөтен кешелек дөньясының эшләгән әшәкелеге бер чиктән арткач, җир күтәреп тора алмый, нишли? Мәтәлчек ата. Менә без моны үзебез дә аңларга тиеш, балаларга, яшьтәшләребезгә аңлатырга тиеш. Димәк, менә нидер иди, карагыз. Нинди генә әшәкелек эшләсәк тә, без нишлибез ахырзаманны? Якынайтабыз. Сүгенәбезме, бер-беребезнең гайбәтен сөйлибезме? Менә билет алдык та трамвайдан чыкканда җиргә ташладык. Чүплибезме, пычратабызмы? Без ахырзаманны нишләтәбез? Якынайтабыз. Менә җир шарының кайсы гына почмагында нинди генә әшәкелек эшләнсә дә, анда безнең дә өлеш бар. Менә кайвакыт күрсәтәләр, автомат белән бер алты-җиде кешене атып үтергән була, без аны карыйбыз да нәфрәтләнеп карыйбыз телевизордан. Кайвакыт сөйлиләр, бу кемнән туган, каян туган? Менә Коръәндә аять бар, Сүммә рәдәдәнәһү әсфәлә сәфилин. Аллаһ Тәгалә хайваннан да түбән төшерермен ди. Менә ит ашамый торган хайван итне ашамый ул, печән ашамый торганы печән ашамый. Хайваннар үзләренә язган ризыкны гына ашыйлар. Адәм баласы барсын да ашый. Хайван яра, яралган бөтен баласын дөньяга китерә. Яралган икән, ә без шул яралган баланы дөньяга китермәс өчен бөтен эш эшлибез. Димәк, без хайваннан да түбән менә, харамнан тыелмыйча, динсез яшәп, без хайваннан да түбән төшкән булабыз. Хайваннан да түбән төшеп китәбез, әшәкелек эшлибез, хәтта балаларыбызны үтерәбез. Аллаһы Тәгалә әйтә, һәр бала үз ризыгы белән туа, ди. Менә монда без сез инде умныйлар җыелган монда теге Россия буенча иң умныйлары бит инде. Самый лучшийлар. Свет общества дигән. Шулай бит инде. Ә менә кем, ну, өйләнү турында, гаилә кору турында бөтенегез дә хыяллана инде. Кем 10-12 бала үстерү турында хыяллана? Ә без бит ышанабыз дибез. Аллаһка ышанабыз дибез, Аллаһка тәвәккәл кылабыз дибез. Әйтәбез, аны ничек үстерермен, ничек ашатырмын, ничек укытырмын. Син ышанасың булып чыгамы инде? Ышанмыйсың булып чыга бит. Зарланасың булып чыга. Риза булмыйсың булып чыга. Начарлык эшлисең, бала үтерәсең хәтта. Ә кем бисмилла әйтәме, лә илаһә иллаллаһ дип әйтәме, ике рәкәгать намаз укыймы, мәчеткә барамы, менә ишек алдын себерәме, бер чәчәк утыртамы, бер агач үстерәме, ул ахырзаманны нишли? Ерагайта. Нинди генә яхшылык эшләсә дә, ул ахырзаман Хәдис бар бит, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткәннәр, ахырзаман җитә дигән хәбәр килсә нишлик дигәч, әгәр бер үсенте утырткан вакытыңда ахырзаман җитә дигән хәбәр килә икән, өлгерә алсаң, утыртып калырга өлгер, ди. Син аның дөньяда һәм ахирәттә сөенечен күрсен. Менә Матросовны амбразура күкрәге белән амбразураны каплап, иптәшләрен коткарган дибез. Һәр яхшылык эшләүче кешелек дөньясына хезмәт итә. Ахырзаманны ерагайта бит. Шуңа красота спасет мир. Нинди генә матурлык тудырасың, кулың беләнме, телең беләнме, фикерең беләнме, син бөтен кешелек дөньясына яхшылык эшлисең. Менә ахырзаманны ерагайтасың. Бүген ахырзаман турында сөйләргә дип кушса кемгәдер, Әҗүҗ-мәҗүҗ, дәҗҗал сөйли башлый. Аны әле балалар түгел, без аңларга авыр. Син менә шуны яхшылык эшләргә чакыр кешене. Яхшылык эшләргә өндә, начарлыктан тыелырга өндә, барына канәгать булырга өндә. Гаилә ни өчен таркала? Кеше бер-берсенә сабыр итми, я барына канәгать була алмый. Кайвакыт әйтә инде, ир белән хатын талаша да, мин бит, я же прав, ди. Ир әйтә, хатын әйтә, я же права, ди. Менә машинада бара бу җегет. Бер нәрсә нарушать итми, матур гына бара. Тегеннән каршысына ышкырып икенче машина килә, встречныйда. Правила бозып. Бу мин прав диеп юлын дәвам иткәннән аңа файда бармы? Мөмкин, мөмкин булса бит инде ул прав булса да бер якка чыгып юл бирергә тиеш теге дуракка. Шулай, шулай. Ә семьяда нишләп теге дуракка юл бирмибез? Аннан разы. Шулай бит инде. Нә канәгать булырга кирәк. Алла да әйтә, канәгать булсаң, мин арттырып бирәм, ди. Сез канәгать булсагыз, мин арттырып бирәм. Биргән нигъмәтемә шөкер итсәгез, арттырып бирәм, ди. Дүртенче кагыйдә, кирәкмәгән җиргә борынны тыкмаска. Татар халкында бар ич, ат дагалаган җиргә бака ботын кыстырмый, ди. Не суйся туда, куда не надо. Четвертый правило. Третий, быть, менә, первый любовь, икенчесе не вреди, өченчесе будь доволен судьбой, дүртенчесе не суйся туда, куда не надо. Ә без бит акыллы булып, тегеңә дә киңәш бирәбез, өйрәтәбез, моңа да киңәш бирәбез, өйрәтәбез. Әниләр кызларына акыл өйрәтә, малайларына акыл өйрәтә, теге теге кайна киленгә акыл өйрәтәләр. Бу берәр кешегә кирәкме инде ул? Кешенең бит особенности, һәркем үзен иң акыллы кеше дип саный бит инде. Шулай, шулай. Бүтәннәрне дурак дип саный, һәркем үзен иң акыллы дип саный. Ничек инде син иң акыллы кешегә нәрсәдер өйрәтергә можешь? Ул бит инде иң акыллы. Әйе. Надо четыре стакана тона әйме. Һәм менә сүз. Әле безнең вакыт ничә? Әле бара. Бара әле хәзрәт. Әнә сүз, сүз, карагыз. Сүз кеше үтерер дигәнне ишеткәнегез бармы? Сүз. Шул шикелле бер. Әйе, сүз. Менә без ниндидер сүз өчен кемгәдер обижаться итәбез. Үпкәләп йөрибез. Ул минем турыда шулай әйткән диеп. Бар бит инде. Ә сүз нәрсә соң ул? Сүз менә абсолютно бер нәрсә түгел. Ноль внимания. Эт эреп тора, бүре җөреп тора дигән сүз бар бит инде. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва ла тутигил кафирина вал мунафикина ва да азахум ва таваккал галя Аллаһ ва кафа биллаһи вакиля". Мунафиклар һәм кафирләр сезгә ди төрле сүзләр әйтеп, сезне чыгырдан чыгарырга маташырлар. Сез аларга дәшми кала алсагыз, шул җавап булыр ди. Алар сезне чыгырдан чыгарырга маташалар ди. Син чыгырдан чыгып, нәрсәдер эшләсәң, алар удовольствие ди алар. Әгәр син аңа игътибар итмәсәң, алар өчен иң Вә тәвәккәл галә Аллаһ. Сез аларны ди Аллаһ хөкеменә тапшырыгыз, вә кәфә биллаһи вәкилә. Аллаһы Тәгалә һәркемгә үзенең нин бирәчәк ди, җәзасын бирүче. Аллаһы Тәгалә. Шуңа күрә менә без сүз өчен борчылабыз. Тормышта да шулай, йоклый алмыйсың, чәчләреңне тузгытасың. Ә сүз менә бу җегетнең бер сүзне эшләгәне юк, мисал өчен. Аны кем мактыйлар, һәйкәл куялар, зурлап җыелышларда сөйлиләр, орден бирәләр. Аннан аңа бер файда бармы? Юк. Бар, тәкәбберлеге артып җәһәннәмгә керүе бар. Аның артында нәрсәсе юк? Гамәле юк. Менә хурлыйлар, яманлыйлар, сүгәләр, эшеннән увольнять итәләр, ә үзенең начарлыгы юк. Моның бу сүгүдән моңа зыяны бармы? Аны сүккән кешеләр бит моның гөнаһысын үзләренә алалар, үзләренең савабын моңа бирәләр. Исламда шундый төркем бар, маламатия дигән. Алар үзләре турында гайбәт чыгарып йөриләр. Аларны хурлап сөйләсеннәр дә, кем сине хурлап сөйли, ул кешенең савабы сиңа күчә, синең гөнаһың аңа күчә бит. Бу теге дөрес юл дип әйтмим инде. Хәтта исламда шундый ни дә бар, течение дә бар. Маламатия дип аңлатыла. Ә без бит сүз арасында бер-беребез белән чыгырдан чыгышабыз, талашабыз, кычкырышабыз. Сүз артында гамәл булмаса, Ул сүз буш сүз, теге шар эчендәге һава шикелле генә. Ә гамәл артында ният булмаса, ул яхшы эш эшли, әмма кеше күрсен өчен эшли, я нәрсә өчен эшли. Нияте дөрес булмаса, ул гамәлдән дә файда бармы? Юк. Шуңа, ә без кешенең ниятен беләбезме? Менә теге җегет нәрсәдер эшләде, мин аның ниятен беләмме, ни өчен аны эшләгәнен? Ә мин аңа бәя бирә аламмы шулай булгач? Кем генә бәя бирә? Аллаһы Тәгалә. Шуңа күрә Имам Әгъзам хәзрәтләре әйтте, кыямәт көне җитмичә, бу кеше җәһәннәмгә, бу кеше җәннәткә бүленмичә, беркем турында да бу кафир, я бу мөселман, я бу җәннәтле, я бу җәһәннәмле диеп әйтмәгез, диде. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, берәү мөселман булып туар, мөселман гаиләсендә мөселман булып яшәр, җәннәткә керергә бер карыш калган булыр, бер көферлек эшләр дә җәһәннәмле булып үтәр. Ни өчен? Гамәле белән нишли? Горурланырга мөмкин. Ә намаз укый. Менә бу җегет намаз укый. Без бит, о, намаз укый, мин намаз укыйм. Кайвакыт мактанабыз бит. Әле ул укымый, ә менә мин укыйм. Ә менә мин ураза тотам. Кем өчен тотасың? Кем өчен? Үзең өчен шулай бит инде. Менә бу дөньяга килдең, менә шортыең бар, әнә футболкаң бар, машинаң бар гаражда. Бу дөнья дигән пируктан бер кисәк ничәдер? Урба. Теге дөньядан да урбайт күрше. Җәннәттән бер кыбар. Мәчеткә барасың, намаз укыйсың, ураза тотасың. Кем өчен? Горурланырга урын бармы? Үзеңне кайгыртасың. Әле син кеше бармакка бармак сукмыйсың. Горурланырга урының бармы? Юк, шуңа күрә менә тәкәбберләнергә ярамый. Гамәлең белән. Аннары ниятең дөрес булмый. Аннары ниятең дөрес булмый. Берәү дип, кәфер булып туар, кәфер булып яшәр, җәннәт, җәһәннәмгә кергә бер карыш калган булыр, бер изгелек эшләр дә җәннәтле булып дөньядан үтәр дие. Моның мисалы бар бит, риваять килә. Менә Рамазан аенда бер христиан кешесе малае урамда ипи ашап йөргәндә, малаен кисәтә, мөселманнарның Рамазан ае дие, урамда ипи ашап йөрмә дие. Шуның аркасында Аллаһы Тәгалә күңелен ачып куя да, бу иманлы булып бервакыт шушы сүз аркасында үтеп китә. Шуңа күрә горурланырга ярамый, тәкәбберләнергә ярамый. Без теге силиком үзебезне Аллаһы Тәгалә каршысында тапшырырга кирәк. Менә һәм кешегә бәя бирергә ашыкмаска кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, адәм баласы ашыгучан булды диеп. Без нәрсәгә ашыгабыз? Намаз укырга дип ашыгабызмы без? Без ашарга дип ашыгарга мөмкин. Но без аннан да кызурак кешегә бәя бирергә ашыгабыз. Ул шундый инде. Әй, аның белән. Все. Бетте. Менә бу ярамый. Менә карагыз, Имам Әгъзам хәзрәтләре дәрес бирә. Бер шәкерт килә. Бер шәкерт керә. Керә дә соңа калган. Ник соңа калдым? Бер кеше белән бәхәсләштем, дие. Нишләп дие? Ул начар кеше дие. Каян белдең начар кеше икәнен? Ул менә болай дип әйтте. Мин җәннәткә өметләнмим, җәһәннәмнән курыкмыйм, намазны аягүрә дә укыйм, үләксә ашыйм, фетнәне яратам, хакыйкатьне сөймим дип әйтте ди. Мин аңа бу эшләрнең ярамаганын аңлаттым ди. Бу нинди кеше ди? Бөтен шәкертләр кычкыралар, бу җәһәннәм әһеле. Имам Әгъзам әйтә, ашыкмагыз ди бәя бирергә. Аның җәннәткә өметләнмим дигәне, җәннәтнең хуҗасына өметләнәм дигән сүз ди. Әйттек бит, Аллаһның рәхмәте белән керәбез диеп. Син җәннәткә өметләнәм дигәнең или намазым җиренә җитте, или уразам җиренә җитте, миңа инде җәннәт положено диеп. Бу дөрес буламы инде? Без өметләнә алабызмы? Без Аллаһның рәхмәте, Аллаһка гына өметләнә алабыз. Ул кертсә генә безне. Белә рәхмәте белән. Ул бит менә армиягә чакырдылар, армиягә бардың, 2 елмы, 1 елмы хезмәт итеп кайттың, бурычны үтәдең. Ул бит намаз безнең өскә куелган бурыч, әхлагыбызны төзәтер өчен бурыч итеп куйган аны Аллаһ Тәгалә безгә. Мин армиядә булдым дип урамда кычкырып йөрми бит инде кеше. Аны армиягә бармаса нишлиләр? Наказать итәләр. Сине дә намаз укымасаң, наказание бар теге дөньяда. Шуңа күрә ул ди җәннәтнең хуҗасына өметләнәм дип. Аның ди җәһәннәмнән курыкмыйм дигәне, җәһәннәмнең хуҗасыннан куркам дигән сүз. Мин аягурада намаз укыйм дигәне җиназага бик күп йөри икән. Җиназа вәҗиб бит инде безгә. Үләксә ашыйм дигәне балык ашый икән ди. Балык бисмилла әйтеп суелмаган бит. Үлгән. Фетнәне яратам дигәне нәрсә дип әйткән? Балаларын бик ярата икән. Балаларыгыз фетнә ди бит Аллаһ. Хакыйкатьне яратмыйм дигәне үлемне яратмый икән ди. Үлем хакыйкать ди бит Аллаһ Тәгалә. Кайсыбыз ярата? Менә без теге сүзгә карап кына, кешегә карап кына, без аның ниятен белмибез. Бәя бирергә ашыгырга ярамый, чөнки ялгыш бәя бирдең, синең савабың аңа күчә, аның гөнаһысы сиңа күчә. Шуңа менә бу әйберләргә безгә игътибар итәргә кирәк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәхабәләр сорадылар, иң саваплы әйбер нәрсә дигәч, ул әйтте, фарызларны вакытында җиренә җиткереп үткәрсәң, иң саваплы әйбер шушы диде. Аннан да саваплы әйбер бармы дигәч, бар диде, әти-әниеңне догасын алырлык итеп хезмәт ит. Аннан да саваплы әйбер бармы, тәһәҗҗүдкә тор. Аннан да саваплы әйбер бармы, дингә өндә. Аннан да саваплы әйбер бармы дигәч, җиһад бар диде. Әгәр исламга куркыныч янаса, син исламны яклап гомереңне дә жәлләмәскә тиеш. Инде саваплы гамәл беткәндер дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, берәү калды әле диде. Нәрсә дигәч, телен чыгарды да кулына тотып күрсәтте. Телегезне тыйсагыз, сезнең телегез сезне борыныгыздан өстерәп җәһәннәмгә өшкерүче, ди. Берәү су буенда утыра икән, нишләп утырасың дигәч, этемне саклыйм, ди икән. Монда бер эт тә күренми бит дигәч, телен чыгарып күрсәткән. Кеше янында булса, үземә дә, башкага да зыян сала. Ә менә бит телне тыеп нихәтле изгелек эшләп була. Ә безнең тел, ул андый, ул мондый, гел сөйләп торабыз. Менә шуңа күрә Дәшми торганда бөтен кеше акыллы булып күренә, ди. Менә мин акыллы гына казый булып сездә калмакчы идем инде, менә Айгөл чакырып, мине сөйләтеп, дурак икәнемне күрсәтеп. Ярар, сорауларыгыз бармы? Менә мин әйтсәм калды. Урысча сөйләмәгә уңайсызланам инде. Ә? Бер 15 минут бара. Әйдә, кемдә может сораулар бардыр? Ребята, у нас Джалиль Хазрат, главный казы Республики Татарстан. Если у вас есть на самом деле... Юк, сорауларны мөфти килгәч бирерләр, асы теге ни түгел. Джалиль Хазрат, сөйләдегезме соң телефоныгыз шалтырагач талак дип куркып торган? Әйе, талак яшьләр. Хатынны аерыр өчен ничә талак кирәк? Берәү җитә. Ә? Берәү җитә. Хатынны аерыр өчен бер талак җитә. Талак ул менә обоймага салып, сиңа обоймага өч патрон салып, кулыңа пистолет бирделәр. Шуны үтерер өчен ничә патрон кирәк? Берәү. Ә син эс бирмин, нәрсәгә аны бер үтергәч тагы икене атасың? Шуңа бер талак җитә хатыннар өчен. Бер талак әйттең, өч ай килешмәдең, хатын ирекле. Кирәк икән никах укытып сиңа чыга ала, кирәк икән башкага чыга ала. Өчен әйтсәң, кире сиңа чыга алмый. Башкага. Ә менә сорау талак буенча. Өч менә безнең мәдрәсәдә өйрәтелә, өч талак бер юлы әйтелми. Анда вакыты булырга тиеш. Өч талак бер юлы әйтелергә тиеш түгел шәригать буенча. Иң әйбәте, бер тапкыр әйтте, өч ай үтте, тагы берне әйтте, өч ай үтте, тагы берне әйтте. Монысы иң әйбәте. Ана берне әйтте, бер ай үткәч тагы берне әйтте, бер ай үткәч тагы берне әйтте. Монысы нормальный инде. Бер юл әйткәне монысы бидгать, харам, әмма засчитывается. Талак дигән. Бергә дип саналабыз бит. Юк, саналмый. Ибн Тәймия буенча, менә ваһабилар дип әйтәләр инде, менә Ибн Тәймия буенча Саудиядә ул кабул ителгән өч талакны бергә саныйлар. Әле дүрт мәзһәб алимнәренең берсенең дә аны теге бергә санарга дип әйткәне юк. Ибн Тәймия фикере. Хәтта сәхнәгә чыгып, рульгә кереп, театр куйганда, уйнап талак дип әйтсәң дә, талак судлана. Авыздан талак дигән сүз чыкса, өеңә кайтып кит, күрәсем килми дигән сүз, ансы нияткә карап, аеру нияте бар иеме, юкмы? Аңа карап хисаплана. Шуңа күрә беренчедән талак әйтергә ашыкмаска кирәк. Ашыкмаска кирәк. Аның өчен кызлар мәһәрне әйбәт итеп сорагыз. Бер 2 миллион әйе. Әйе. Менә бүген бүген әйтәләр инде, ир җегетләрдән зур мәһәр сорау ничек инде ул, ул аны бирә алмый бит дип. Менә беренчедән сиңа өйләнгәндә җүнле мәһәр бирә дә алмаган ир кеше ничек итеп киләчәктә синең тормышыңны бара ала? Сорау кызлар. Мәсәлән, Ул сиңа әле, ә? Укыйдыр мөмкин мәсәлән. Ә? Университетта укый мәсәлән. Ә бит син укыйсың икән бит, пәйгамбәребезнең ни бар, син яңа садыр җитә алмыйсың икән, өйләнәсең килсә ураза тот ди, шәһвәтеңне басар өчен. Семьяны садыр җитә алмаган килеш өйләнү бит дөрес түгел. Өйләнүне ашыктырырга дигән, әмма бит шартлары бар. Мәсәлән, тапла кыз таптың. Әйе. Ә син аны садыр җитәргә тиеш. Ул бай кызы булып, сине садыр итәргә риза булып өйләнәсең икән, син барыбер бик саваплы әйбәт кеше булмыйсың инде. Тапа әйбәт кыз. Аның кызы риза булса, генә мен. Әйе, сиңа риза булса, син өйләнә аласың, беркем дә бер сүз дә әйтми, сине содержать тә итә ала. Ул бер вакыт боком чыга ул белем. Миңа бер бай кеше тәкъдим ясаган, е, синең малай икәү бит, ди, менә кыз бар, ди, минем кызны алсаң, кортежны бирәм, ди, бөтен нәрсәсенә бит кистәм, юктам әйтәм, аннары ул синең малай була түгелме соң? Анда һәркем уйларга тиеш. Мәһәрне кызның дәрәҗәсенә карап, тәрбиясенә карап, белеменә карап, нәселенә карап, кызның әтисе билгели. Әй, нәрсә бирсәң дә ярый инде дигәч, ул минем кыз шундыйрак инде дигән шикелле. Ә теге телефонда бирегез әле. Менә монда куй әле. Менә кайсысын югалтсаң катырак борчыласың. Теге 700-гә 1 меңгә алдың сукты бит, төшеп калдымы, югалдымы, хәзер тагы берне алдың. Ә теге 60-70 меңлекне алсаң, төшеп калмады микән? Ул менә кайбер кешеләр була бик әйбәт, син аны беләсең, әхлагы бар, һөнәре бар, ул һөнәре булгач, әхлагы булгач, киләчәктә ул тормышны барыбер кора инде. Аңа курыкмыйча чыга аласың, бигрәк тә сине яратканын белсәң. Проблема юк анда. Булдыксыз бар, лентяй бар теге, аңа бит инде. Шуңа теге ул яхшы әхлаклы дигән, ул бит мәһәр менә син никах укыды мулла, шунда син сораган мәһәрне бирә дигән сүз түгел бит ул. Менә кызның әтисе, кыз бит инде әтисенә әзрәк подсказывать итәргә тиеш сез әтиләрегезгә. Әйтәсең җегеткә, менә никахта 50 мең бирәсең, 50 меңлек күләм, я 20 меңлек. Мәсәлән, никах укыганда. Аннан 5 ел эчендәме, ел саен 10 меңлек бүләк ясап барасың. Әгәр талак дип әйтсәң, 1 миллион, 2 миллион. Кызның кыз кеше бит мәһәрен чикләмәгән Аллаһ Тәгалә. Әйтә, алай болай мине аерып җибәрәсең икән, талак әйтәсең икән кызымны ди әтисе әйтә, 2 миллион бирәсең. Я Казаннан бүл, өч бүлмәле фатир бирәсең, аерып җибәрсәң. Син риза икәнсең, син инде миңа менә телефоннан көн саен мин әйтәм, талак булмаса гына ярар, телефон шалтырап тора. Ашыгып диеп, ачуым чыкканда ашыгып өч талак әйткәнмен ди. Ну бит аны кочаклап йоклаганда берәү дә әйтмиме? Ачу чыкканда әйтелә бит инде ул талак. Шулай бит инде. Ә син талак дип кычкыргач, хатыныңа 2 миллион акча биреп җибәрәсең, без ашыгып әйтер идек. Ну, ул бүген синең хатының, ул бит кемнеңдер кызы. Менә син өйләнәсең, хатының бәбәй таба, аны карыйсың, үстерәсең, белем бирәсең, күпме көчеңне бирәсең дә, берәүгә бирдең дә, бүген кочаклап йоклады, иртәгә ашамаган, артына тибеп чыгарды. Синең кызыңа шул язмыш кирәкме, син аны телисеңме? Алай икән, уйлап алсын нәрсә, курка. 1 миллион. Менә мин иң беренче моннан 20 еллык Богырыстанга баргач, Шәңгәрәекләрнең Мәскәүдәге вратлары бар, и шуның шунда белдем. Брачный договор дигән әйбер бар, бер никах килешүе. Анда Шәңгәрәекләр язганнар, кияү әгәр аларның кызларына талак әйтсә, Мәскәүдә яхшы Семь удовольствий бүлмәле квартира бирә. Әйдә, әйдә, әйт. Менә талак мәсьәләсе. Мәсәлән, хатын үзе сорый икән талак, ә ир талакка риза түгел икән. Башын белмим, я просто шуны нәрсә әйтте. То, что хатын кыз ул талакны ир ир бирә билгели ала. Менә белмәм дисәң, талак талак бирәм дип. Андый бармы нәрсә? Мәһәрне, мәһәреңне кайтарып бирәм, син миңа талак бир дип хатын-кыз сорый ала инде, ир аның белән килешсә теге. Юк, өстәмә, мәһәрне бар Мәһәрдән артырга тиеш түгел ул. Кайберәүләр бар, бүген әшәкеләнеп теге фәлән әйбер бир, төгән әйбер бир, талак бирәм дип. Мин әйтәм, андый кешегә сразу талак бирегез дип казыйларга. Нәрсәгә сатулаша? Ул мәһәрдән артык булырга тиеш түгел болай. Мәһәр биргән бит инде ул. Мәһәрне кайтарып биргән бит. Хатын-кыз ире убить итеп кыйнап ташласа, содержать итмәсә, талак сорый ала, анда да содержаниесен яшәү условиесенә кертергә тиеш. Син мине содержать итәргә тиеш дип. Әгәр условие куймаган булса, содержать итмисең дип тә. Бүген бит безнең кызлар сразу алучылармы, чыгамы, чыгам дип бер нәрсә сорап тормый. Особенно менә үзбәкләр, таҗиклар икенче хатын итеп алалар да чыгалар да, аннары тегеләр Үзбәкстанга кайтып китә, хәбәрләре юк. Болары талаксыз, кияүгә дә чыга алмый, ир дә юк. Тагын бер ни, Син өйләнгәнме соң әле? Мин аерылган мин. Алайса сорау бирмә инде. Юк.